Яз кояшы кыланчык, җәй кояшы рәхимсез. Сентябрь кояшы әдәпле, мөлаем була. Шифаханадан беренче бәби алып чыккан яшь ана кебек ул. Менә мин инде яшь җилбәзәк кыз түгел, ләкин мин әле яшь, минем әле кешеләргә, җиргә яхшылык эшлисем бар, игелек күрсәтәсем бар, ди ул, дип яза Мөхәммәд Мәхдиев. Ана бөек исем. Нәрсә җитә ана булуга, хатыннарның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда, дип яза Хади Такташ. Дөньяга яңа кеше килү, бала туу, бу җиһанның иң зур мөгъҗизасы. Туу, тудыру белән бәйле йолалар, рымнар, ышанулар буыннан буынга күчеп тапшырылып килгән. Аларның кайберләре әле бүгендә халык арасында яшәвен дәвам итә. Хатын-кыз балага авырый башлауга, өйдәгеләрнең берсе киндек әбисен чакырырга йөгергән. Һәр як аны үзенчә атаган. Инәлек, мамай, әби, бәбәй әбисе, улан әбисе, түти әби, әби тәтә. Киндек әби авылның иң хөрмәтле кешесе. Ризык пешерсәләр, оңай иткәннәр, читтән кайтсалар, бүләк биреп киткәннәр. Киндек әбисе өйгә килеп керсә, өйнең матчалары иелеп китәр, дигәннәр. Киндек әби күп сөйләми, ул үзенең эшен яхшы белә. Тулгагы башланган хатынга тулгакны көчәйтеп җибәрсен дип бал каптыра, билен ышкый. Аның вазифалары моннан тышта шактый әле. Бала тугач сабыйның авызына бал май тидерү, бу йола авызландыру дип атала. Кем авызландырса, бала шуңа акшы, дигәннәр. Соңыннан ул гына авызландырды, бала шуңа холыксыз, кире булды дип сөйләүләр дә очраган. Киндек әбинең икенче зур вазифасы баланың киндеген кисеп, җыеп кую. Элеккегеләр киндекне бер кайчан да ташламаган. Аны ак киндергә төреп, биеккә, югарырак берәр җиргә кыстырып куйганнар. Бала үскәндә өйдә булсын, өйдән чыкмасын, каңгырап йөрмәсен, дигәннәр. Балага күз тисә, авырса, еласа, киндекне чайкап суын эчергәннәр. Соңгылыкта кадерсезләп ташланмаган. Киндек әби аны юып җиргә күмгән. Бу эшнең дә үз тәртипләре булган. Йөз түбән күмәргә ярамый, югыйсә икенче бала булмый, дигәннәр. Кояш баеш ягына, кеше йөрми торган җиргә, я йорт түбәсенең балчыгына күмгәннәр. Киндек әби бала тапкан хатынны һәм аның яңа туган бәбиен 3 тапкыр мунча керткәч кенә кайтып киткән әле. Баланы мунчада юындырганда әйтә торган махсус сүзләре дә булган. Атан кискән утын түгел, анаң яккан мунча түгел, аю бүрү баласы ширләмәсен, нык булсын, мичтәй морҗадай булсын. Хатын-кыз баладан кытылып 40 көн үткәнче кабер авызы ачык турыр, дигән борынгылар. Шуңа күрә алар бала табу җиңел эш түгел, үлем белән бер дип яшь әнине озаграк ял иттергә теләп, аш су янына җибәрмәгәннәр, казан астырмаганнар. Йорт эчендәгеләрнең барысы да кайын сеңелләр, җиңгиләр, килендәшләр булдыра алганча аны хөрмәтләргә тырышкан. Киленең беренче баласы тугач, кайнанасы авыл буйлата сөенче алып биргән. Аңа бүләккә йомырка биргәннәр, бала йомырка кебек тәгәрәп үссен, дигәннәр. Хәл белергә керешүләр бала тудырган хатынга махсус ризыклар әзерләп килгәннәр. Май буламак, майга онны булгатып пешерелә торган буламак, сөтләш, туары, дөге ярмаларыннан сөттә пешерелгән бутка, шумар, әлбә, май, шикәр кымы, он белән булгатылып пешерелгән буламак.
әзерләп бәбәй үстерәбез, кулдан кулга гына йөртәбез. Юешләнсә күзе башка җир, чират белән генә сөртәбез. Безнең тырышлыкны ул да аңлый, һөнәрләрен көндә арттыра. Тел шартлатсаң, сыны катып көлә, якын килсәң бармак каптыра. Тел шартлатсаң, сыны катып көлә, якын килсәң бармак каптыра. Байламый калсаң тырнап алла, кан чыкса да ни хәл түзәсең? Үзең теләп алган бала булгач, ялгыш кына дип беләсең. Безнең тырышлыкны ул да аңлый, һөнәрләрен көндә арттыра. Тел шартлатсаң, сыны катып көлә, якын килсәң бармак каптыра. Тел шартлатсаң, сыны катып көлә, якын килсәң бармак каптыра. Үсеп җитеп җирләргә киткәч, күзләреннән яшьләр кыелса, балалар дип бәбәй чагын уйлап, йөрәгеңә сагыш җыелса, чират белә кайтып сөртерләрме, искә алырлармы картларны? Эчтән генә шулар уйландыра, телдән әйтеп булмый шартларны. Эчтән генә шулар уйландыра, телдән әйтеп булмый шартларны. Белә кайтып сөртерләрме, искә алырлармы картларны? Эчтән генә шулар уйландыра, телдән әйтеп булмый шартларны. Эчтән генә шулар уйландыра, телдән әйтеп булмый шартларны. Телдән әйтеп булмый шартларны. Телдән әйтеп булмый шартларны. Татар халкында бала туу белән бәйле йолалар арты күп сакланмаганнар. Аларның башлангыч формалары хакында фикер йөртүе авыр. Чөнки илебез халыкларының бала туу белән бәйле җырлары да узган гасыр башларында гына язма истәлекләргә кертелә башлаган. Бит аларның килеп чыгышын рулар җәмгыяте һәм аннан да элегрәк җырларга илтеп бәйлиләр. Мәсәлән, Бишек җырлары кешелек җәмгыятенең башлангыч чорында ук барлыкка килгән диләр галимнәр. Ягъни бәбәй ырымлаулары белән тыгыз бәйләнештә туган дип баралар. Мондый ышанулар, ырымнар исә төрки халыкларының, шул исәптән татар һәм башкорт халыкларының бала багу иҗатында шактый күп. Чынлап та, бишек җырлары эш нәрсәне, магия, табыну, йокыга талдыру һәм баланы сүз, көй ярдәмендә әүрәтүне күз орында тота. Икенче төрле әйткәндә, баланы тәрбияләүгә кайтып кала. Сабыйны усал затлардан саклап үстерүне максат итеп куя. Бала туу белән бәйләнешле йолаларның иң зурысы бишек туе. Бишек туен Кайым Насыйри менә ничек тасвирлый. Әүвәл мәртәбә баланы бишеккә салганда бер мәҗлес буладыр. Хатыннар мәҗлесе. Моны бишек туе дип йөртәләр. Бу мәҗлескә хатыннар җыела. Һәр кайсы хәле кадәренчә акчадан яки гайре заттан бүләк алып киләләр. Байларда бүләкләр бишек туй вакытында зур буладыр. Ләкин Кайым Насыйри бу туй вакытында башкарылган бишек җырлары турында бер нинди мәгълүмат та бирми. Мишәрләр бу туйны бәбәйчә дип тә йөртәләр, һәм аларда да әлеге йолада бишек җырлары җырланмый. Мордовия мишәрләре бала туып 2 көн узгач шигелдәк туе үткәрәләр. Шигелдәк өстенә шикәр сибеп пешерелгән камыр ашы. Тәртибе булай. Бәби тапкан ана өендә билгеләнгән көнне шигелдәк пешерәләр. Аны бишектәге бала янына салалар.
Шигелдек арасына конфет, пряник кебек тәм-тым да куела. Шуннан соң авыл балаларын чакырып кертәләр һәм бишектәге ашамлыклар белән сыйланырга кушалар. Ләкин ана кулына уклау тотып шигелдәкләрне саклап утыра. Балалар тәм-томнарны алганда кулларына сугарга тырыша. Туй бишектәге ашамлыклар урланып беткәнче дәвам итә. Әлли-бәлли бәпкәсе, бадьян агач сиртмәсе, май китерер әбисе, бал китерер бабасы. Әлли-бәлли итәргә ал бишеге бар аның, алдына алып йоклатырга үз әпкәсе бар аның. Ал бишеге бар аның, гөл бишеге бар аның, үзгәләнеп сөяргә үз әнкәсе бар аның. Башкортстан татарларыннан язып алынган бишек җырларында борынгы ышанулар, ырымнар һәм им-тым мотивлары шулай ук очрамый. Ритуаллар исә байтак. Мәсәлән, исем кушу. Исем кую яки исем салу да диләр. Гадәттә, бала тугач бер җомгадан соң исем кушалар. Ак мендәргә салып өстәлгә китереп куялар сабыйны. Мулла исем куя. Картлар чакырыла. Олар буш килми бүләк китерәләр. Баланың ике колагына 3 тапкыр исемен кычкырып әйтәләр. Мулла кушкан исем белән бала гомер итә. Баланы сөннәтләү. Сөннәтче чакырыла. Сөннәт туй уздырыла. Сөннәт катымы хәтеме дип әйтәләр. Ул олы мәҗлес, уен, көрәш рәвешен ала. Әйе, сөннәт туе кайчандыр зур бәйрәм булган. Хәер, безнең өчен ул кайчандыр
Төркия кебек мөселман дәүләтләрендә, Урта Азия якларында бу бәйрәмне бүген дә олыдан кубып үткәрәләр. Ир баланы сөннәткә бирү аның малайлыктан җигет чорына күчүе дип саналган. Шуңа күрә бу эшне малайга 12 яшь тулганчы башкарганнар. Гаилә башлыгы ата кеше сөннәт туена әйткәнемчә үгез яки ат сойган. Мәҗлескә авыл халкын, дус-ишне, ике якның да туган тумачасын чакырганнар. Баланы сөннәтлегәнче бер кат киемнән генә халык алдына чыгарып битә торган булганнар. Ул бигәндә кардәшләре, якын туганнары балага акча ташлаган, алып килгән бүләкләрен биргән. Аннан бала чага тәрәз, ишек кагып торган, малай үзен сөннәтләгәннәрен белми дә калган. Кайбер якларда бу көнне бөтен авылны җыеп Коръән укытканнар. Кунакларны озаткач кына сөннәтче бабай килгән һәм малайны сөннәтләгән. Гаяз Исхакыйның сөннәтче бабайын искә төшерегез әле. Хәтерегездә булса, сөннәтче бабайга бу хезмәте өчен баланың ата-анасы бер икмәк бирә торган булган. Кызыксынганнар өчен малайларга кызыл ыштан, тәти ыштан тегәмез, менә үлчик әле диешләргә бүген сөннәт садакасы 3000 ярым. Тагында теш әни, шеш әни. Теш әни мишәрләрдә балага теш чыкканчы беренче күргән хатын-кыз. Шеш әни баланың беренче мәртәбә шешен алучы хатын-кыз. Әстерхан татарларында бала тугандагы беренче карын шешен кырыгы чыкканда алалар да кагазга төреп сандыкка салып куялар. Сакаллы мыяклы кеше алсын шешне, шеше куе булып чыксын диләр. Карт кешедән алдыралар, карт булсын, аның ижәшен бирсен диләр. Менә Туймазы районы, Гафури районнарында картлар хәбәр итүенчә, беренче алынган шешне бөте ясап баланың үзенә тагу гадәте булган. Хәситәгә такканнар. Күзсенсә шешен чайкап ишергәннәр. Теш әнигә дә, шеш әнигә дә махсус бүләкләр әзерләнеп куела. Ишек ясап, матчаға үлгән әткәм, балам бәгрем күз нурым дип җырлап киләгән әнкәм. Балам бәгрем күз нурым дип җырлап киләгән әнкәм. Әгәр нәшре ишекләрдә күрсә хәзер бәдиләр ишек җырын ишек җырын үстеребдә җырлый дигәниләр. Мин кирбәлгән күрд ишекне кышкан кояш нурлары, ишек бавын төшермәгән әнкәемнең куллары. Ишек бавын төшермәгән әнкәемнең куллары. Ишекләрдә күрсә хәзер бәдиләр ишек җырын үстеребдә җырлый дигәниләр. Ишек җырын үстеребдә җырлый дигәниләр.
Ömür boyu күңелемне Fakat nazlımın basa Bıl bula olmaz idin Enkem bıl bulmasa Bıl bula olmaz idin Enkem bıl bulmasa Eğer neşri bişikirerde Hazır bebiler Işık jaran üstlerinde Cırlıyni geneniler Işık jaran üstlerinde Cırlıyni geneniler Derger neşri Bişiklerde Hazır bebiler Işık jaran üstlerinde Cırlıyni geneniler Bişik jaran üstlerinde Cırlıyni geneniler Eğer neşli bişiklerde Üsse hazır bebiler Bişik jaran üstlerinde Cırlıyni geneniler Bişik jaran üstlerinde Cırlıyni geneniler Cırlıyni geneniler Бишек сиртме әзерләү. Бала тирбәте өчен җайланма, бәллү. Типтәрләр Ык буе районнарында бәллү, мишәрләр бишек киштә, сикертмә, сиртмә, Болташ, Тәрлеваш, Кушнаренко мишәрләре шулай диләр. Сикертмәсе миләштер, җегетләрне иләштер. Кыз балага киләгән бишек җырларыннан. Улым, бишеккә сиртмә кисеп кайт урманнан, миләш агачыннан кис. Азлысыннан кисмә, күплесеннән кис. Күпләреннән киссәң, балалар күп булыр. Бишек җырларында да сиртмә еш телгә алына. Әллү-бәллү бәпкәсе, миләш агач сиртмәсе, әнкәсе кая микән, җылап тора бәпкәсе. Тотырлашкан мардвалар, мукшылар бишекне салтма диләр. Туймазы якларында да шулай дип әйтәләр. Әлли-бәлли бәпкәсе, миләш агач салтмасы, ажыкасы, ягъни анасы, кая микән җылап тора бәбәсе дип җырлыйлар алар. Баланың кырыгы. Баланың кырыгы тулгач, кырыклама үткәрелә. Кырыклама дип 40 кашык су белән сабыйны коендыру ритуалына әйтәләр. 40 кашык җылы суны баланың башына коеп юындыралар. Шуннан соң карын чәчен алдыралар. Кырыкламада информаторларның хәбәр итүенчә, һәрбер нәрсә кырыгар булырга тиеш. Кырыкламада 40 вак күмәч пешергәннәр, 40 кашык әзерләнгән, кунаклар, туган-тумачалар, кардәшләр 40-ка тулсын. 40 вак күмәч, кеше сайын берәр. Башкортстанның татарлар яшәгән күпчелек төбәкләрдә кырыклама, баланың 40-нчы көне шулай үткәрелгән. Ә менә Әстерхан татарларында алар кырыкламасын кыю диләр. Бу көнне баланы юындырганнан соң салдырган күлмәгенә түгәрәк вак күмәч пешереп, уртасын тишеп, этнең муенына бәйләп җибәрү әле дә күзәтелә. Баланың нашар эт акылы, жаман холыклары китәдер дип әйтәләр Әстерхан татарлары. Әлбәттә, туу белән бәйле йолалар, гырыф-гадәтләр әле без сөйләп үткәннәр белән генә шикләнмәгән. Бала тәрбияләү белән бәйләнешле борынгы ырымнар, имтымнар, ышанулар шактый. Мәсәлән, яңа туган баланы 40 көненә кадәр үзең генә калдырырга ярамаган. Чөнки сабый борынгылар инануынча төрле ияләр, мифик затлар белән уратып алынган була. Яман затлар, җин-пәриләр аның ялгыз калганын көтеп кенә торалар. Алардан саклану өчен баланың бишегенә тимер, мәсәлән, пычак, кайчы, кыскыч кебек әйберләр салалар. Тимердә куәтле көч бар дип ышанганнар. Җин зәхмәт тимергә якын килергә курка дип уйлаганнар. Шул максат белән янә дә баланың беләгенә көмеш тәңкәләр такканнар. Артыш бутаган бишеккә тагу күз тимәсен өчен сабыйның маңгаена кырым буяуда шуннан килә.
Күз тисә миләш артыш агач җиләген кайнатып пешерү. Кояш чыкканча таң суы алып кайтып, 40 кашык шул су белән битен йодыру. Баланың үзен коендыру, суын юлга чәчүләр, күп чүпрәкне 7гә бүлеп 7сенә дә әвәл төс салып, күмер салып төюләр очрый. Аннары күз тидергәннең күзе чыксын дип, шул чүпрәкләр белән баланың аягынан табанына хәтле басып чыгулар. Шуннан соң аларны утка ягулар, бала курыкканда кот куюлар. Булар һәммәсе дә нәнинең сәламәтлеген саклау өчен эшләнәләр. Аларның барчасында һәр төрле сүз гыйбарәләре, им-том дугалары, киләүләре, теләкләре узата. Кыскасы, нәниләрнең туганнан алып 1-2 яшькә кадәр чорына мондый ырымнар хәтсез күзәтелә. Bilgəndığam uqıb işdən günə itürümə Eldim bişigim ey balam bağalmam Bəxtinni birsin bir Allah'ım ey balam bağalmam Bəxtinni birsin bir Hasret rıksat sırak tırvay Üteyken küngel türüne Allah'ıma Alık seni siysem Aşık hasretimde sürüler Ey balam bağalmam Bəxtinni birsin bir Allah Ey balam bağalmam Bəxtinni birsin bir Allah'ım Жылысына сыйынып насip bulsa İdi yaşarga sonsuzlıştan Başkayından sıйпап риза бәхил Deyip дәшәргә Ey balam bağalmam Бәхтеңне бирсен bir Allah'ım Ey balam
Эй, бала, халык иҗаты әсәрләре белән син үз гомереңдә беренче тапкыр кайчан очрашасың? Әти-әниләр, әби-бабайлар безгә сөйләгән әкиятләрдә, мәктәп дәреслекләрендә басылган җырларда, бәйтләрдә, мәкалләрдә, табышмакларда диярсең син. Дөрес. Әмма монысы үз-үзеңне яхшы хәтерли башлаганнан соң очрашу гына әле. Чынлыкта син халык иҗаты белән бәби чагыңда, бишектә ятканда очрашкансың. Сиңа газиз әнкәң матур-матур җырлар җырлаган. Шуннан тәм табып, син изрәп йокыга талгансың. Әниң сиңа бу җырлар белән иң якты хисләрен сөйләгән, изге теләкләр теләгән. Әлли-бәлли итәр бу, олы булып үсәр бу, олы булып үскәчтен мәктәпләргә китәр бу. Мәктәпләрдә укыр бу, зирәк бала булыр бу, укуда һәм язуда иң алдынга булыр бу дип киләгән ул. Монда җырларны бишек җырлары дип атыйлар. Син таза, нык, зифа буйлы булып үссен өчен әниң сине төрлечә тәрбия иткән. Юындырган, кул-аякларыңны хәрәкәтләндереп гимнастика ясаткан. Иртә белән йокыдан уятканда тор инде, озак йокладың дип кабыргаңа төртмәгән, ягымлы итеп күкрәгеңнән сыйпап. Эй кызым, тор инде, йокың туйгандыр инде, матур кызлар чишмәләргә бара торгандыр инде дип иркәләп, шигъри тел белән уяткан. Инде сине юындырганда тик кенә торып башыңнан су куям димәгән, матур теләкләр теләп булай дигән. Дәү бул, бай бул, таза бул, тәүфиклы бул, нараттай озын бул, имәндәй таза бул. Суы сарыксын, үзе калыксын, озын гомерле булсын. Ул сине тәпи йөрергә өйрәткәндә, килче бәгърем киләле, килә аласың микән, кәкре аякларың белән йөри аласың микән дип шаярткалып талган. Менә шундый вакытларда әйтелә торган халык иҗаты әсәрләре юаткычлар дип йөртелә. Еллар узган, тәпи йөрергә өйрәнеп, авызың белән буламык пешерә башлагач, синең үзеңнең дә әти-әниләрең белән сөйләшәсең, серләшәсең, уйныйсың килгән. Алар син уйный ала торган гади генә уеннар оештырганнар. Сине аркаларына асылындырып, кәкку, ишеп-шык, тәрәзәдән очып чык, минем улымның башына май белән бал сөртеп чык дип шаяртканнар. Аннан нәни генә бармакларыңны берәм-берәм бөгеп, бу бармак бабай, бу бармак әби, бу бармак әти, бу бармак әни, бу бармак бәби, аның исеме Шәнти дип сине гаилә агзалары белән таныштырганнар. Аларның сиңа кем булуын төшендергәннәр. Аннан олыга утын ярырга, сиңа чыгып алырга, уртага мишкә ягарга, сиңа казан асырга, шәншәгә җырлый башларга, дусларның күңелен ачарга дип сине эшкә әзер булып үсәргә тиешлегеңне колагыңа кертеп куйганнар. Бер мәк, 2 икмәк, 3 эшмәк дип бармакларыңны бөгә-бөгә санарга да өйрәткәннәр сине. Менә шундый бәбиләр белән уйнау рәвешендә башкарыла торган шигъри әсәрләрне мавыктыргычлар дип атыйлар. Бишек җырлары, юаткычлар, мавыктыргычлар белән синең телең ачылган. Шулар аша әти-әниең, әби-бабайларың үзеңә дә сиздермичә уйнаткан булып кына сине әйләнә-тирәлек белән таныштырганнар, яшәү кагыйдәләренә матурлыкны күрә белергә өйрәткәннәр. Бакча гөле микән бу, таң бала микән бу, бер елмайса көн җылында кояш нуры микән бу. Учти дигәнгә, учти килеп сөйгәнгә, кояш үзе тамгаладыр минем кызым көлгәндә. Учти дигәнгә, учти килеп сөйгәнгә, кояш үзе тамгаладыр минем кызым көлгәндә. Опа!
Хөрмә булмый бал булмас, шушыннан да матурлары илдә тиңдәш табылмас. Үшти дигәнгә, үшти килеп сөйгәнгә, кояш үзе тамгаладыр минем кызым көлгәндә. Үшти дигәнгә, үшти килеп сөйгәнгә, кояш үзе тамгаладыр минем кызым көлгәндә. Йөрәгемнең кадерен син алыштырмам кемгә дә. Шушыннан да матурлары булмас инде дөньяда. Үшти дигәнгә, үшти килеп сөйгәнгә, кояш үзе тамгаладыр минем кызым көлгәндә. Үшти дигәнгә, үшти килеп сөйгәнгә, кояш үзе тамгаладыр минем кызым көлгәндә. Бөтемнең чикләве, өргемнең җимеше, бу үтергән үз илемдә бүләгәндер бу кеше. Үшти дигәнгә, үшти килеп сөйгәнгә, кояш үзе тамгаладыр минем кызым көлгәндә. Үшти дигәнгә, үшти килеп сөйгәнгә, кояш үзе тамгаладыр минем кызым көлгәндә. Опа! Үшти дигәнгә, үшти килеп сөйгәнгә, кояш үзе тамгаладыр минем кызым көлгәндә. Үшти дигәнгә, үшти килеп сөйгәнгә, кояш үзе тамгаладыр минем кызым көлгәндә. Кояш үзе тамгаладыр минем кызым көлгәндә. Кояш үзе тамгаладыр минем кызым көлгәндә. Хөрмәтле радио тыңлаучы якындысларыбыз, әле сез Бишек туе исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Дөньяда сүзем калыр китабыннан, Сөембикә журналларыннан алынды һәм Риф Мөхәммәтҗановның мәкаләсе кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Равил Галиев башкаруындагы Бәбәй үстерәбез, Чулпан Зиннатуллина башкаруындагы Сиртмә Бишек, Наил Шәймәрданов башкаруындагы Бишек җыры, Алсу Хабибуллина башкаруындагы Ана җыры һәм Алмаз Ишмуратов башкаруындагы Үшти җырлары бизәде.